андай әйбер кирәкме? Әйдә, өйрәтәм. Дуслар, безгә палитра ясар өчен кирәк булачак катыргы, капкачлар, канцеляр пычак, сызгыч, карандаш һәм кайнар җилем. Кисеп бетердек, хәзер капкачларны кайнар җилем белән ябыштырабыз. Безнең палитра әзер, мольберт ясыйбыз. Хәзер катыргыга мольбертның шаблонын ясыйбыз. Безнең нигезе 29 см. Биеклеге 18 см. Мольбертның аяклары 4,5 см. Хәзер без менә бундай аяклар ясыйбыз. Икенче аягы да шундый биеклектә булырга тиеш. Мольбертның шаблоны әзер. Хәзер аны кисәбез. Дуслар, ясаган рәсемнәрегез һәрвакыт матур килеп чыксын. Пока-пока!